Вот так в 11 лет я узнала, что мой отец совсем не этот человек. Продолжая его называть папой, я уже в душе хранила образ какой-то своего отца. Мне почему-то все казалось, что он где-то в подземелье прикован. От имени нашего литературного объединения «Крылатское» мы передаем привет штабу татар Москвы. Жаллат койраганда, ит ләззәтен туйып канында, черчетларга каршы соңгы сүзне без әйтербез хөкем залында. Килер ул көн, халык хөкем итәр, карар булыр кискен һәм кыска. Каным белән язган соңгы җырым бу гаепләү акты фашистка. Жырларым сышыдып йөрәгемдә, ил кырында шәшәк атыгыз. Күпме булса сездәге шәм ялкын, шул кадәрле җирдә акыгыз. Күпме булса сездәге шәм ялкын, шул кадәрле җирдә акыгыз. 1944 елның 25 августында Плötzensee төрмәсендә, нәкъ менә моннан 80 ел элек, Германиянең империя суды карары нигезендә Муса Җәлил һәм аның 10 көрәштәшенең башлары чабыла. Дөресрәге 11 егетебез җир шарының тынычлыгын яклар өчен башларын гильотинага салды. Бу көн бер татар халкы өчен генә түгел, фашизмга каршы сугышкан һәр халык өчен дә тетрәндергеч фаҗигале көн. Әлеге фаҗига истәлегенә без бүген Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләрен искә алу, ягъни хәтер яңарту митингына җыйналдык. Башлап сүзне Татарстан язучылар берлеге рәисе, Татарстанның халык шагыйре, Абдулла Тукай премиясе лауреаты, Татарстанның халык депутаты Ракаил Зәйдуллага бирәбез. Кадерле милләттәшләр, кунаклар, без инде озак еллар дәвамында шушы көнне 25 августта Муса Җәлилне һәм аның көрәштәшләрен искә алырга җыенабыз. Нәкъ шушы минутларда 80 ел элек аларның башы кисәгән. Әлбәттә, менә Җәлилнең бөтен иҗаты күз алдына килә. Җырларым, менә Рөстәм җырлап та үтте, җырларым сыршытып йөрәгемдә ил кырында чәчәк аттыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын шул кадәрле җирдә хакыгыз. Чыннан да аның җырларында көч тә, ялкын да бар, киләчәккә өмет тә бар, җиңүгә ышаныч та бар, һәм шуңа күрә дә алар хәзер дә безнең йөрәгебездә. Хәзер инде шушы җыеныбызны ачып җибәрер өчен мин Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Ләйлә Ринат кызы Фазлыеваны һәм мәдәният министры Ирада Хавиҗан кызы Аюпованы шунда минбәргә чакырам. Добрый день, уважаемые друзья, добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые гости Республики Татарстан, города Казани. Сегодня 25 августа, особый день в истории Татарстана, в мировой истории. Это день одновременно трагичный и светлый. Хөрмәтле милләттәшләр, батырлык ул мәңгелеккә, ул үлемсез. Я уверена, что пока мы живы, пока мы помним подвиг джалилевцев, он будет жить вместе с нами. Я, конечно, спросила у мамы. Я помню, мы сидели под столом, накрытым скатертью, там спрятались. Она читала мне письма моего отца, стихи моего отца довоенные. Вот так в 11 лет я узнала, что мой отец совсем не этот человек. Продолжая его называть папой, я уже в душе хранила образ какой-то своего отца. Мне почему-то все казалось, что он где-то в подземелье прикован. Об отце нельзя было говорить. Нельзя было даже объявлять, что это мой отец. Фамилию я носила отчима. В 10 классе вдруг учительница по литературе вызывает меня к доске и говорит, тема была «Советские писатели в годы войны». Ну, я рассказываю о других, о Симонове, о других писателях. Она говорит, расскажите о своем отце, о Мусе Джалиле. Ну, я рассказала, что могла рассказать, что можно было рассказать. И она говорит, это вот ее отец.
Вот это письмо завещания моего отца. Другу, умеющему читать по-татарски. Это пишет известный татарский поэт Муса Джалиль. Его история такова. Родился в 1906 году в семья его в Казани и Москве. Он указал 2 семьи. На родине его считают крупным писателем. В 1942 году ушел на фронт и попал в плен. Прошел через пытки и, пережив 40 смертей, был доставлен в Берлин. По обвинению в подпольной деятельности и советской пропаганде был арестован и заточен в тюрьму. Возможно, его казнят, он умрет, но у него есть 116 стихотворений, написанных в концлагерях и тюрьмах. Он очень беспокоится о их судьбе. Из 116 стихотворений 60 он переписал в эту тетрадь. Если эта тетрадь попадет тебе в руки, аккуратно перепиши стихи набело, сохрани и после окончания войны сообщи в Казань. Это мое завещание. Руководитель литературного объединения «Крылатская», город Москва, Ирина Каргина. Добрый день, дорогие друзья! Я представляю литературное объединение «Крылатское», город Москва. Будь стойким, друг мой, до конца. Уверен будь в себе. Горят в нас дерзкие сердца, не отступи в борьбе. Науку смерти постигай, тебе страшна ли смерть? Желанию тайному не дай твой разум одолеть. Каков неважно ты с лица, была бы светлая суть, будь человеком до конца, с высоким сердцем будь. В 12 лет ребенок, не подросток, а сердце жарким пламенем в груди. В 12 лет так ясно и так четко начертан путь, чтоб по нему идти. Мне было 12, и я повстречала поэта, что сразу же в сердце проник. И залпом прочла я, не все понимала, тот томик заветный, и выбрала стих про молодость, что не прощаясь уходит, да ведь покидает же не навсегда. Того, кто душой не стареет, находит, не забывает о нем никогда.